Яш вакытлар икке түгел, җибәрмик без аны. Кыен булыр аның белән аерылулары. Бер каяда китмәс ул. Әгәр икәү булсак, Сөюбезне бергә төреп, икәү бәйләп куйсак. Уза димәсен, уза күрмәсен. Үзең беләсең, үзең беләсең. Берәү генә бит ул яшь вакыт, яши әле яратып. Уза димәсен, уза күрмәсен. Үзең беләсең, үзең беләсең. Берәү генә бит ул яшь вакыт, яши әле яратып. дөрес микән түгел микән, исем китә шуңа. Уза диләр яшь вакытның ни арада гына. Безнекелән шулай узып китәр микән? Кызулыгы, рәхәтлеге безгә җитәр микән?